Экраннар янына якынрак Рәмил Рузил улы Валиевны чакырабыз. Хәзерге җылы эчтәлекле котлау хатларыбыз, музыкаль бүләкләребез тик сезгә атап язылган. Беренче котлау хаты гаиләгездән булыр. Тормыш юлларымда очрап, язмышымны үз кулларына алган, ныклы гаилә корып, минем өчен ышанычлы ир, уртак мәхәббәт җимешләребез өчен үрнәк әти, туганнарга киңәшче, ярдәмче булып яши белүче, кадерле кешебезнең Рәмил Рузил улы Валиевның 50 яшьлек юбилее. Тумыштан ук Ходай аның күңеленә иман иңдергән, кешелеклек орлыкларын мулдан салган, ата-ана хакын хаклап яшәүче, изгелек төшенчәсен яшәү максаты итеп куйган олы җанлы, зур хөрмәткә лаек гомер юлдашымны, әтиебезне бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Кадерле без яшьлегендә сайлаган водитель һөнәренә тугры калып, бүгенге көнгә кадәр намуслы фидакар хезмәтен сала. 30 елга якын зур җаваплылык сорый торган автотранспорт предприятиесендә автобус шоферы булып эшли. Республикабызның шәһәрләре, районыбызның авыллары буйлап пассажирларны йөртә. Кадерле без үз эшен яратып, җиренә җиткереп, зур җаваплылык тоеп, бәлә казаларсыз башкара. Эшләү дәверендә предприятиенең бик күп почет грамоталары, мактау кәгазьләре белән бүләкләнде. Яраткан кешебез эшләгән коллективында яхшы хезмәткәр булса, шәхси тормышында үрнәкле гаилә башлыгы әти ул. Кадерлем белән 28 ел иңгә интирешеп, тату, матур гомер кичерәбез. 2 баһадир ул үстердек. Бүген олы улыбыз Айнур уют җәмгыятендә өлкән оператор вазифасын башкара. Төпчегебез Илнур күптән түгел армия сафларыннан кайтып, Яршалы шәһәренә эшкә керде. Аллага шөкер, бер-беребезне аңлап, тормыш куйган авырлыкларны бергә җиңеп, булганына канәгать булып, матур итеп яшибез. Инде алдагы көннәрдә дә бер-беребезгә терәк, кирәк булып, саулык, сәламәтлеккә туеп, улларыбызның уңышларына сөенеп, аларны олы тормыш юлларына чыгарып, оныклар сөеп, тигезлектә яшәргә язсын. Син минем терәгем, мин синең йөрәгең, җирдәге иҗмахым, гомерлек юлдашым, Худайдан бирелгән түгәрәк бәхетем, гаилә учагы, селкенмәс тәхетем. 60-та, 70-тә, 100 яшьтә булсак та, күңелең белмәсен бер кайчан картлыкны. Кулга кул тотынып яшик без мәңгегә, бүлешеп икегә, борчуны, шатлыкны, дип яза тормыш иптәшегез Лүзә Фарса кызы. Ары таба хат юлларын улларыгыз дәвам итә. Кадерле әтиебез, без синең белән һәрчак горурланабыз, сөенеп гомер кичерәбез. Кайгыртучан карашың, төпле киңәшләрең безгә һәрчак ярдәмгә килә. Син безнең өчен олы җанлы, таянычыбыз, ышанычыбыз. Син безгә һәрчак үрнәк булып торасың. Ягымлы, йомшак күңелле булып кына калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әтиләргә хас йөрәк җылысы белән кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең, безне хәстәрләп яшәүең өчен мең рәхмәтләребезне җиткерәбез сиңа, әтиебез. Йөргән юлларың уң, имин, якты булсын. Туачак таңларың һәр вакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Сиңа имәндә ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Алдагы көннәрендә дә әниебез белән бары тик сандугачлардай сайрашып кына, безнең өчен һәрчак үрнәк булып, матур яшәргә, озын бәрәкәтле гомер юллары үтәргә насыйп булсын. Әти, туган көнең котлы булсын, әни булсын һәрчак яныңда, бәхет, шатлык, озын гомер теләп, Ходай юлдаш булсын юлыңда. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Лүзә, улларың Айнур, Илнур. Хөрмәтле Рәмил Рузил улы, алтын төсендәге күркәм юбилейгыз котлы булсын. Яраткан тормыш иптәшегез һәм улларыгыз язган бар теләкләрдә тормышка ашсын. Гаиләгез һәр вакыт түгәрәк булсын. Бәхеткә, шатлыкка төренеп кенә, ныклы сәламәтлек белән озын-озак бәхетле гомер кичергә язсын.
гаиләгезнең җылы музыкаль сәламен кабул итеп алыгыз. Canım senin bilen Tevgi kabattı şuraşular Şul melden sonra bizinin aşık canlar Ömürlük birge kavuştular Kulga kultutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülbirge Minim aşık gözler senin gözde Senin gözler minim gözlerde Kulga kultutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülbirge Minim aşık gözler senin gözde Senin gözler minim gözlerde Yıllar uza biz senin bilen Şuluk күркәм шулuk гашыйклар Туры булган безнең мәхәббәткә Барча галәм һәр чак шаһитлар Kulga kultutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülbirge Minim aşık gözler senin gözler Senin gözler minim gözlerde Kulga kultutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülbirge Minim aşık gözler senin gözler Senin gözler minim gözlerde Мәхәббәтнең җимешләре булып Иминsə ғәзиз балалар Тырышқанда барысын Ходай бирә Имин генә торсын дөньялар Кулга култытынып гомер юлын Үтәбез без гомер гөлбирге Минем гашык күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Кулга култытынып гомер юлын Үтәбез без гомер гөлбирге Минем гашык күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Минем гашык күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Рәмил Рузил улы. Экраннар алдыннан ерак китәргә ашыкмагыз әле, чөнки икенче котлау хаты да сезгә атап язылган. Сезне Нефтекама шәһәрендә яшәүче апагыз Рәфинә, җизнәгез Фәниз һәм аларның балалары котлый. Ямле табигатьле Сеңрән авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары яркәйдә матур гомер кичерүче, кадерле энекәшебез Рәмил Рузил улы Валиевны алтын көзләр алып килгән, алтын юбилей белән кайнар котлыйбыз.
Дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең корычтайын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларыңның тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта тормыш иптәшең Лүзә Фарса кызы белән пар канатлы булып, бер-берегезгә куаныч терәк булып, улларыгызның куанычын күреп, туганнар, дусларымның җан җылысын тоеп, озын-озак яшәргә язсын. Безнең туганыбыз Идая һәм Рузил Алиевларның үрнәкле гаиләсендә төпчек бала булып якты дөньяга аваз сала. Төпчек булуына карамастан бәләкәйдәнек бик тырыш, бар эшкә дә уңган булып үсте. Яшьлегендә водитель һөнәрен сөйләп, менә инде 30 ел автобус шоферы булып эшли. Пассажирларны барасы җирләренә исән-сау алып барып, алып кайта. Үзе кебек уңган булган тормыш иптәше Лүзә Фарса кызы белән авылдашларын сокландырып дөнья көтәләр. Йорт җирләре матур, тормышлары түгәрәк, кунакчыл капкалары һәр вакыт ачык. Килгән саен якты йөз, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алып, озатып калалар. Ике улларына гомер биреп, икесен дә яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Уллары да үзләренә охшап, бик тырышлар, акыллар, максатчаннар. Сөекле туганыбызга истәлекле гомер бәйрәме белән котлап, алда гомер юлларың якты, күркәм булсын дибез. Киләсе туган көннәреңне дә матур, истә калырлык итеп каршы алырга язсын. Туган көнең котлы булсын, сөекле, кадерле без, иң яраткан, якын күргән син безнең туганыбыз. Иссен җилләр, узсын еллар, картаймасын тик йөрәк. Озын-озак яшә әле, бездән сиңа шул теләк. Холкың бик шәп синең, күңелең синең якты. Синең белән бергә шактый гомерләр акты. Газап яки шатлык килсә, уртаклаша беләсең. Юктан гына ләззәт табып, чын күңелдән көләсең. Син яхшы дуста, сердәштә, кыскасы син шәп кеше. Разведкага барыр кешең булсачы синең ише. Аккан сулар кебек аккан чакта, гомер дигән авыр юллардан, шул чишмәләр кебек бердән булсак, югалмабыз әле, туганнар. Тормыш сукмагыннан горур атла, каршылыклар булса, туктама, сау-сәламәт булып озак яшә, туганнарың белән янәшә. Һәр эшне куеп куясың, синең алтын кулларың, кай җирләрдә йөрсәң дә, уңсын синең юлларың. Уңганнарны Ходай күрә, җан биргәнгә юн бирә. Барлыкның кадерен белеп, яшик без бергә. Рәхмәт сиңа, кадерле туганыбыз. Бу дөньяда яшәгәнең өчен, рәхмәт сиңа нурлы карашың белән, җылы, назлы сүзең өчен, рәхмәт сиңа безгә терәк булган өчен. Иң изге теләкләр белән Нефтекама шәһәрендә яшәүче апасы Рәфинә, җизнәсе Фәнис һәм балалар. Хөрмәтле юбилярыбыз, туганнарыгыз, якын кешеләрегез тарафыннан сез бүген тик изге теләкләр, матур котлау сүзләре генә ишетәсез. Киләчәктә дә алар белән туганлык күперләре аша гына аралашып, бер-берегезгә ярдәмләшеп, бәхетле гомерләр кичерергә насыйп булсын. Хат авторларының җыр күчтәнәше сезнең бәйрәм түренә юл ала. Сөйләшеп тә бетмәс, көн түгел төн җитмәс. Әйтәсе сүзләрем күңелемнән китмәс. Аңмарда уянам, уйланам. Туганым сине барга, шатланам, куанам. Туганлык җепләре күренмәс җепләр ул.
Арман